Санкт-Петербург, Казан, 2 көн һәм төн. Ниһаять, Екатерина II-гә багышланган күргәзмәнең экспонатлары баш калада. Казанның Эрмитаж үзәгенә аларны Питерның кышкы сараеннан алып килгәннәр. 555 экспонат юл буе сак астында бара, һәрберсенең үз бәясе бар. Тартмаларда урнаштырып, аларны махсус фургоннарда алып киләләр. Бу техниканы бик кыйммәтле сәнгать әсәрләрен күчереп йөрткәндә файдаланалар. Бу скульптурада, рәсем сәнгатендә Әби патшаның киемнәре, төрле тарихи документлар һәм булар барысы да Екатерина II-нең тормыш юлы турында да, ул дәүләтне җитәкләгән чор турында да сөйләячәк. Менә бу кадрларны чын мәгънәсендә эксклюзив дип атап була. Екатерина II-нең 18 гасырга караган портретын арбада ук ачалар. Аның киңлеге 2 метрдан артып китә һәм инде бу эшне биредә эшләмәсәң, ул бернинди ишекләргә дә сыймаячак. Вот сейчас мы только что разгрузили фургон. Вот 38 ящиков с 7 номерами, которые сейчас находятся на нашем втором этаже. Экспонатлар салынган һәр тартманың үз саны бар. Бу буталчыклар килеп чыкмасын өчен кирәк. Бөек Екатерина проектын 2 ел элек уйлый башлаганнар. Күргәзмәгә җибәргәнче экспонатларны әзерлиләр. Шул эшләр озакка сузыла да. У нас традиционные методики, конечно, реставрации. Без сәяхәткә кузгалганчы экспонатларның нинди хәлдә икәнен теркәп куябыз, кире алып киткәндә алар шундый ук булырга тиеш. Бөек Екатерина күргәзмәсе үз ишекләрен 7 ноябрьдә ачачак. Анда лекцияләр тыңлау, кинолар карау мөмкинлеге дә көтелә. Проект апрель аена кадәр эшләячәк. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.